Бу дөньяда шулай сиздермичә генә, гел кул сузымында атлап, бар авырлыкны күтәрешеп, һәр абынганыбызга борчылып, һәр тапканыбызга сөенеп, әниләребез бара. Әни әнкәйне олылап йөзләгән-меңләгән җырлар иҗат ителгән, романнар, повестьләр, хикәяләр язылган. Чыннан да, кешелек дөньясында әниндән дә кадерлерәк зат юктыр. Әни кешенең бала тәрбияләүдәге, гаилә учагын саклаудагы, җәмгыятебездәге биниһая бөек вазифасы барыбызга да мәгълүм. Затлы муенса вак-вак энҗе бөртекләреннән җыела. Дөнья матурлыгы һәм сафлыгы исә үзендә дә, балалары күңелендә дә яктылык учагы яга белгән әниләргә барып тоташа кебек. Кадерле әни, безнең бәхетебез, ышанычыбыз, безнең таянычыбыз, безнең куанычыбыз. Исәнлек, саулык, олы бәхет, озын гомер телибез сиңа. Синең тәрбияң, тәмле ашларың, җылы кулларың, яктыйсың безнең өчен иксез-чиксез бәхет һәм шатлык. Әтиебез вафат булгач, син безне ташламадың, какмадың, сукмадың. Кеше арасында кеше булсыннар дип, тиешле тәрбия бирдең. Тирән кайгырттың безнең хакта. Шуңа күрә без синең алда бурычлыбыз. Хәер, гаилә башлыгын, сөйгән кешесен югалткан ананың хәсрәт зарын мондый язмышка дучар булганнар гына аңлый аладыр. Күпме яшьләренә булып, йокысыз үткәргән көннәр, аннары иртәдән кичкә кадәр җиң сызганып эшләү, шуның өстенә балаларына ана назы белән бергә ата мәхәббәтен өләшү. Булар барысы да газиз әниебезгә язмышның рәхимсез бүләге буладыр. Юк, әниебез бер вакытта да дөнья авырлыгына баш имәде. Һәр хәлдә безгә, балаларына моны сиздермәде. Киресенчә, дөньяның яктылыгын тоярга өйрәтте, яшәүгә дәрт уятты. Без әниебезгә, сөеклебезгә дөньядагы иң җылы сүзләрне әйтеп, түземлек, исәнлек, саулык теләп, күңелен юатасы килә. Җаныбыз безнең әниебез, балаларың һәр чак синең белән. Дөньядагы иң илаһи, иң назлы, иң мәрхәмәтле ана бит син, газиз әниебез. Бала чакта әле һаман истә, бәйләгәндә әнкәм кырда көлтә, кул арама керер диптер инде, ала иде үзе белән эшкә. Ай урагын салып иңнәренә, итәген кыстырып билләренә, күлмәгенең бәби итәкләре җилфер-җилфер иде җилдәгенә. Кулы белән гел төзәтер иде яулык читендәге бедрәләрен. Саф-саф булып тезелеп ятар иде ул бәйләгән киндер көлтәләре. Көлтәләренә тезәр иде, аннан гаскәр итеп шүмәләгә Гөлҗамал дип җырлар сузар иде, елап алыр иде күрмәгәндә. Мин дә әнкәм кебек тезеп сала идем киндер ушмаларын. Ашамый да йоклап китә идем, өйгә кайткач көне буе арып. Әнкәм һаман мактап торыр иде, кулың диеп ятып тора эшкә. Көлтәгенә түгел гомереңне яшә шулай тезеп бер тәртипкә. Гомер үтә торды. Язмыш миңа сынауларны бирде көлтә, һәр ушмасын йөрәгемә тезеп, яшәп ятам шулай бер тәртиптә. Кешеләр беткән дөньядан әнкәй көзгө алган кулына, шул көзгедән карап тора төсле, үзе үткән тормыш юлына. Шул көзгедән карап тора төсле,
Саkladım bargan yerlerimden. Üzüldü nigedir üzegim, senin tiren mangay sırlarında. Benim de var enke izlerim, senin tiren mangay sırlarında. Benim de var enke izlerim. Ana sizden ümelin indim inide bilem ula sırlarını sayıpa beterelek tugelen. İndim inde bilem ula sırlarını sayıpa beterelek tugelen. Aytamadım bir söz yuadarga, artık bulur deyip sözlerim. Kişir senin mangay sırlarında, benim de var enke izlerim. Kişir senin mangay sırlarında, benim de var enke izlerim. Sırlarında benim de var enke izlerim. Pişer senin mangay sırlarında, benim de var enke izlerim. Benim de var enke izlerim. Benim de var enke izlerim. Бишекләргә салгансыңдыр сөеп, назлап үпкәнсеңдер чәчемнән. Ул назны мин инде хәтерләмим, шуңгылына еллар яшергән. Әле нишләп сыкрап куя күңел, син әнкәем искә төшкәндә, бишекләрдә бер тибрәләр идем, белмәгәндә ниләр эшләргә. Исемә төшер, нинди ул наз, әнкәм назы, әнкәм җылысы. Инде үзем әни булсам да мин синең нәни кызың булыймчы. Кагыл әле минем чәчләремә, назлап салшы әнием бишеккә. Синең назны тойсам, башкасына түзәрмен, бирешмәм ничектә. Әни назы дигән сүзне ишеткән бар. Аны нигә моңа чаклы тоймаганбыз икән? Үзебез әтияни булгач кына бу хис сагындырып, йөрәкнең иң түренә кереп уялый икән. Баксаң, бу күңелләрне тормыш белән тоташтыра торган хис икән. Бер караш икән ул, бер сүз икән. Аны бары тик син генә әни бүләк итә аласың икән. Үзеңә булмаса булмады, безнең өчен янып киеп булсын дип тырышуларың маңгайыңа тирән сырлар салган. Безне тәрбияләп, олы юлга чыгарган әнием әти кешене улларга, аны һәр чак янәшәдә итеп тоярга, намуслы, гадел хезмәт сөйшән булып, тормышның тәмен белеп яшәргә өйрәтте.
хыялларда гына яшәсә дә, берәр яхшы гамәл кылсак, әти күрсә, ни әйтер иде дияйдек. Әниләргә рәхмәт. Яшьли тол калып, ат урынына җигелеп, тормышның михнәт казанда кайнаганда, туган җирләренә бер кайчан әйләнеп кайтмаячакларын белеп тә, безгә батыр әтиләр тәрбиясе бергәннәре өчен. Yürüp koytam uzun yollar ötüp, ok minderge yatıp kalıcıyam. Sabırlana tınışlana janyım, tuğan yurtka her şak mini sıyam. Ömürlerin tilaklarni oqladim. Bal yo'lida sinmay tursaydi, o'shag'imda yondan o'tlarim. Uşağımda otun söndürmüşe, mine saklay enke jılısın. Ömrüm boyu şefkatini görem, nazlarının kıyam jılısın. Ömürlerin tilaklarni oqladim. Bu yo'lida sinmay tursaydi, o'shag'imda yongan o'tlarim. Seferlerge çıgam, tuğan yurttan kitem yırakka. Bu yüreğimin işler iken yurtum, min qaytkanda tursa uzakta. Ömürlerin tilaklarni oqladim. Bu yo'lida sinmay tursaydi, o'shag'imda yongan o'tlarim. Bu yo'lida sinmay tursaydi, o'shag'imda yongan o'tlarim. Bu yo'lida sinmay tursaydi, o'shag'imda yongan o'tlarim. Безнең әниебезгә сугыш елларында, ачлык елларында күрергә туры килгән. Әмма әлеге көнне аңа карасаң, бу хәлләр берсе дә булмаган кебек.
чөнки үткән гомеренә ул бер вакытта да уфтанмый. Авылда нибезне белмәгән, ихтирам итмәгән кеше юк. Әйе, ул ихтирам бер көн белән генә килмәгән, әлбәттә. Ул тормыш юлында очраган һәр бер сынауны күркәм сабырлык, тәүфыйк, эшендә тормышында уңганлыгы белән яулап алган. Безнең әниебез 6 бала үстерде. 6 бала, 6 ясмыш бит ул. 6 хаты, 6 балага. 6 хаты, 6 колага. 6 хаты, 6 ук аның, укларыннан зарар юк аның. 6 якка 6 баласы, бер йөрәкнең 6 ярасы, тигез әрни, тигез сызлана. Әмма берсе кыз бала. Яман белән юлдаш булмасмы? Канатлары кайрылмасмы? 6 якта яши 6-сы, 6-сы бер көннең яктысы, 6-сы да телә бәгырне, 6-сы да якын, кадерле. Әмма берсе баш бала. Баш баладан барсы башлана. Шул 5 улы гүя 5 бармак, бер тамырдан чыккан 5 тормак. Санап бетермәслек дисәң дә, авырта шул кайсын киссәң дә, әмма берсе төпчеге, борышлыларның юк чиге. Икенчесе бигрәк сөйкемле, гел әтисе мәрхүм шикелле. Төпчегеннән зуры еракта, күрмәгәнгә бигрәк озакла. Уртанчысы якын бигрәк тә, үзәктә лә бит ул, үзәктә. 6 хаты, 6 балага, дәва кирәк 6 ярага. Şiirlerde ömür itken şokta bulgaladı ağır şokları. Şiirlerde yalnız kaldırmadı, sağındırıp kilidi hatları. Yol jılısı bölünür dilgân, Gazizen köyümün kutları. Minalarını enkeytisi yetkər itib saklarıma. Yol jılısı bölünür dilgân, Gazizen köyümün kutları. Minalarını enkeytisi yetkər itib saklarıma. Ruhum sünüp көңіл düşkən şokta, dayanışım enkə
сакларыма. Min alarını enkeydi süydüm, izge yetkar itip saklarıma. Uzgan ömür yolun izge alıp, enkey fikirlerim yoklarıma. Ömrüm boyu yoktım ayak bulur, gazizim köyümdün otları. Yonjılısı bilenir dilgün, gazizim köyümdün otları. Minalarını enkeydi süydüm, izge yetkar itip saklarıma. Yonjılısı bilenir dilgün, gazizim köyümdün otları. Minalarını enkeydi süydüm, izge yetkar itip saklarıma. Minalarını enkeydi süydüm, izge yetkar itip saklarıma. Таушалды әнкәйнең хәтере, башлаган сүзен дә оныта. Уйының ишына чыга алмый, эчәсе шәйләрен суыта. Оныта аласы әҗәтен, оныта савасы кәҗәсен, оныта миштәге бәлешен, оныта иң кирәк бер эшен. Исеннән чыкса да бар дөнья, онытмый бер нәрсә турында. Кайсыбыз кай көнне туганбыз, хәтерли айын да, йылын да, кай көнне без тәпи басканбыз, һәм нәни яңалык ачканбыз, кайсыбыз кызамлык тидергән, аңардан кай көнне терелгән. Сорасаң әнкәйдән ул хакта җавапны ялгышмый ул бердә. Ул безнең хактагы уйларын саклы күк аерым хәтердә. Эй, әниләр, Йыллар хәтер яшәүләре авыр дип тормагансыз. Нәсел агачын дәвам итәр өчен акыллы, тәүфиклы, мәрхәмәтле балалар үстергәнсез. Сынаулардан гомерлек сабак ала белгәннәргә елмая бәхет. Киләчәктә дә балаларыгызның игелекләрен күреп, авыр сүз ишетмичә, аларның рәхимлеге, якты күңелләре, матур гаиләләре, якты чырайлары сезнең тормышыгызны тагын да нурландырсын, илаһига бизәсен. Ә инде аныкларыгызның, тураннарыгызның картәни, нәни дип дәшүләре, килеп кышулары тагын да бәхетле итсен сезне.
бүйек бер мөгъҗиза, улы мәртәбә. Мондай хөрмәткә шушы вазифасын җиренә җиткереп үти алганнар гына ирешәдер. Ана кеше өчен балаларының игелекләрен күреп яшәүдән дә зоррак бәхет бармы? Ана инде. Изге бер шәм булып һаман баласының гомер юлын яктыртырга, терәк һәм таянычы булырга тырыша. Ашкынабыз, ерак юлларга без, яулар өчен күбрәк җиңүдан. Юлда безне бәләләрдән саклый әни, синең хәер фатихаң. Баш очында кайчак кояш сүнә атмас кебек була якты таң, караңгыда безгә юл күрсәтә әни, синең хәер фатихаң. Киңәшергә янда дус югында, бәргәләнгән чакта ялгыз җан, иң акыллы бер киңәшчең була әни, синең хәер фатихаң. Шунсыз җирдә яшәү мөмкин түгел, шунсыз булмас иде безгә сан, һәр вакытта да кирәк әни, синең хәер фатихаң. Dualarla күңелемдән югалыганы, саклый мине, яклый мине, әнкәмнең дуалары. Ташлама, әнкәй ташлама мине изге дуаңнан, ташласаң изге дуаңнан, Mini бәхетле буламам. Ташлама, әнкәй ташлама мине изге дуаңнан. Ташласаң изге дуаңнан, мин бәхетле буламам. Тылсымлы да, шифалы да әнкәмнең дуалары. Дуаларының шатлыгына китерә торганнары. Карсы бит тормыш юллары, авыр бит дөньялары. Хәлләре белән җиңеләйтә әнкәмнең дуалары. Карсы бит тормыш юллары, авыр бит дөньялары. Хәлләремне җиңеләйтә әнкәмнең дуалары. Кабатлы миндә әнкәйдән өйрәнгән дуаларны. Җиткәрәрмен түкми шәшми мин сезгә дәваларны. Ташлама, әнкәй ташлама мине изге дуаңнан. Ташласаң изге дуаңнан, мин бәхетле буламам. Ташлама, әнкәй ташлама мине изге дуаңнан. Ташласаң изге дуаңнан, мин бәхетле буламам. Ташласаң изге дуаңнан, мин бәхетле буламам. Әниләр, карт әни, нәниләребез. Сезнең тормышыгыз балаларыгыз, оныкларыгыз өчен генә түгел,
барлык туганнарыгыз, күрше-күлән танышларыгыз, дусларыгыз өчендә олы тормыш мәктәбе, яшәү үрнәге булып торадыр. Шулай ихтирамлы, игътибарлы булып тагы да озак еллар якыннарыгызны, балаларыгызны куандырып яшәргә язсын сезгә. Һәр чак шулай киң күңелле, кайгыртучан, ярдәмчел, дөньядагы бөтен шәфкатьлекне үзенә сыйдырган ана булып калыгыз. Ныклы сәламәтлек, озын гомерләр, җан тынычлыгы телибез сезгә. Алдагы көннәрегездә дә кайгы-хәсрәтләр күрмичә, балаларыгызның игелеген күреп, аларның шатлыкларына куанып, гомер кичерегез. Булгачта уланы син кирәк, Фатихаң һәм изге дәгъалар безгә әнкәй бик тә бик кирәк. Әнкә безнең Фатихасы, дәгъалары, теләкләре безгә көндә бик тә бик кирәк. Алар безнең тормыш юлыбызда зур таяныч, алар зур терәк. Алар безнең тормыш юлыбызда зур таяныч, алар зур терәк. Мең хәсрәтләр, кайгы урап уза, яныбызда әнкәй син булсаң, кулларыңа изге Күрән алып, ихлас итеп дуга укысаң. Әнкә безнең Фатихасы, дугалары, теләкләре безгә көндә бик тә бик кирәк. Алар безнең тормыш юлыбызда зур таяныч, алар зур терәк. Алар безнең тормыш юлыбызда зур таяныч, алар зур терәк. Уҗмах җәннәт бакчаларының ихатабыз тулы гөл чәчәк. Кояш кебек, сулар һава кебек, газиз әнкәй безгә син кирәк. Әнкә безнең Фатихасы, дугалары, теләкләре безгә көндә бик тә бик кирәк. Алар безнең тормыш юлыбызда зур таяныч, алар зур терәк. Алар безнең тормыш юлыбызда зур таяныч, алар зур терәк. Әнкә безнең Фатихасы, дугалары, теләкләре безгә көндә бик тә бик кирәк. Алар безнең тормыш юлыбызда зур таяныч, алар зур терәк. Алар безнең тормыш юлыбызда зур таяныч, алар зур терәк. Хөрмәтле радио тыңлаучы дусларыбыз, әле сез «Әнкәй җылысы» исемле тапшыру тыңладыгыз. Тапшыруда Шәмсия Җиһангирова, Мөдәррис Әгъләмов, Фәнис Яруллин шигырьләре кулланылды. Инде музыкаль яктан Идрис Кәлимуллин башкаруындагы «Әнкәй көзгә алган кулына», Илшат Яппаров башкаруындагы «Әнкәй җылысы», Альбина Имаева башкаруындагы
«Ана йокысы», Салават Фатхетдинов башкаруындагы «Әнкәемнең дугалары» һәм дә Лилияна Газизова башкаруындагы «Газиз әнкәй» җырлары алынды.